ну стоять! Кая барасың? Да, мадемуазель. Бирәм мин сиңа ха, мадемуазель. Кая барасың дим? Хатын, мин теге ни, обедка кайтып барайым. Нинди обед? Эшкә киткәнеңә бер сәгать тә юк бит әле. Хатын, ни ярай. Увольнять иттеләр мине. Ник? Йоклап яткан өчен. Ну, андагы зарплата белән йокларлык кына, еще кар чистарга заставляли. Сволочьлар. Кем? Аны теге. Кая? Аны Хәзер разберусь мин алар белән. Әйдә киттек. Киттек. Пожалуйста, ты меня хатын. Я как на калдырмай, что такое участковый. Атаңның чыбыркысы. Увидал, хатын, кеше эшли. Шаулама, фотога төшерәм миңа хәзер. Пожалуйста, былайрак басын. А ну равняйся! Смирно! Утыр, кыздырма. Йоклап эшлисез, значит, да? Йоклап саклыйсыз, димәк. Бөтен улика фотоаппаратта. Не надо, может, договоримся. Договоришься, хәзер. Шаулама! Я Договоримся, говоришь? Ну-ка, равняйся. равняюсь, равняюсь, равняюсь. Шагом марш! Вперед, вперед. Алам, алам, эшкә алам. Син самый главный фотоны гына җибәрмә Шарипова. Алам, эшкә алам. Эшлә, эшлә. Минем мужикны миннән башка берсе дә эшләтә алмый. Да, да, минем хатын молодец. Барсын да бастыра. Син дә эшләтә ул, мин дә эшләтә. Әйтмичә, мин увольнять дип. Работай давай. Да, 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 да. Сам разберусь.